Хәзергә без Стамбулда, Төркиянең үзәге, төрки дөньяның үзәге, бөтен дөньяның үзәге дигәндәй, бөек шәһәрдә һәм Истанбулда милләтебезнең бөек шәхесләре җирләнгән. Ул да булса Гаяз Саки, Садри Максуди һәм Йосыф Акчура. Истанбулда булган һәр татарның бурычы булып, бу бөек шәхесләребезнең каберләрен зиярәт итеп бурыч булып торадыр дип уйлыйм. Хәзергә без Истанбулның нәкъ үзәгендә. Бу якка карасаң, Солтан Әхмәт мәчете, бу якка карасак, Айя София. Без Истанбулның нәкъ үзәгендә һәм мин сезне әлеге җирдән Гаяз Хакый каберенә бару юлын өйрәтәчәкмен. Каберенә юл озын түгел, якынча 40 минут. Моннан ике транспорт хәрәкәтендә барырга кирәк. Ерак түгел монда трамвай тукталышы урнашкан. Без хәзер шунда барырбыз һәм мин сезгә ничек барып җитү юлларын күрсәтермен. Дәвам итәбез. Менә инде без Солтан Ахмет янындагы трамвай тукталышына барып җиттек. Солтан Ахмет моннан якынча 200 метр ераклыкта урнашкан. Безгә Т1 исемле Җевизли бак ягына бара торган трамвай кирәк. Без шуларга утырачакбыз. Һәм алга таба мин сезгә кайсы тукталышта төшәсен күрсәтәчәкмен. Моннан 9 тукталыш Базар тәке тукталышына төшәбез. Төрекләр эшли Базар тәке дурагында. Мин барыгызны трамвайга чакырам. Хәзер трамвайга утырдык. Моннан 9 тукталыш Базар тәке тукталышына кадәр барачакбыз һәм анда төшәчәкбез. Базар тәке тукталышына төштек. Хәзер исә безгә икенче трамвайга таба барырга кирәк. Менә ул якка, якынча 600 метр Фатих Капы исемле трамвай тукталышына барабыз. Әйдәгез. Менә инде икенче тукталышка килеп җиттек. Менә бу Т4 трамваена утырачакбыз. Фатих Капы трамвай станционында. Һәм моннан якынча ике тукталыш зиратка хәтле. Трамвай килә. Мәҗиди Сәлам исемле тукталышка кадәр бара торган трамвайга утырабыз. Һәм моннан нибары тик ике тукталыш кына барасы булачак. Әдерне капы зиратына ике тукталыш. Берсен үттек, Ватан исемле. Киләсе Әдерне дип атала. Әдерне капы. Шунда төшәсе булачак. Эдирне кафе тукталышына төшү кирәк. Һәм без бу тукталыштан зиратка бик тиз арада барып җитәчәкбез. Менә без Эдирне кафе зиратына килеп җиттек. Менә хәзер Гаяз Исхакый каберенә барачакбыз. Һәм мин сезгә күрсәтәм, кая икәнебезне, кая икәнлеген. Әдерле кафе зираты шактый зур, шактый күләмле. Монда адашу бик җиңел. Шулай да юлны белсәң, табу бик кулай, уңайлы. Үзәк аллеядан төштек. Менә монда сулга борылабыз һәм бик якында Гаяз Сафи каберен хәзер күрербез дә. Менә ул безнең Гаяз Сафи кабере. Мин тәкъдим итәм аның теге ягыннан барып карарга. Нәкъ менә монда милләтебезнең иң бөек шәхесләренең берсе, милләт атасы Гаяз Сафи җирләнгән. Ул 1954 елда вафат булды һәм Анкарада вафат булып, Истанбулда җирләнде. Әлеге җирдә ул ята. Рухына бер дога.